Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын карыйсыз. Әлеге чыгарылышта без сезгә атна дәвамында Татарлар тапшыруында урын алган иң кызыклы вакыйгаларны кабатлап күрсәтербез. Бездән аерылмагыз. Ул төрле жанрларда иҗат итүче бик оста рәссам да, декоратив гамәли сәнгать остасы, сынчы да, җитәкче дә иде. Сүзебез Габдулла Тукай һәм Бакый Урманчы дәүләт премиялары иясе, Татарстанның халык, Россиянең ат казанган рәссамы Әбрек Абзгилдин турында. Заманында Татарстан рәссамнарын берләштерүдә зур роль уйнаган шәхес ул. Бу көннәрдә аның 85 еллыгын билгеләп үтәләр. Шул уңайдан Хәзинә милли сәнгать галереясында гореф-гадәт белән әңгәмә дигән күргәзмә ачылды. Шәхесләр сәхифәсендә Татарстанның халык рәссамы Әбрек Абзгилдин. Ул иҗатында да, тормышта да фәлсәфәче була. Рәсемнәрендә музыка һәм поэзия, мәхәббәт һәм гармония, шәхес һәм тарих, ә үзәктә һәр вакыт кеше. Иҗатында заман шаукымы һәм күп еллык тәҗрибә бергә үрелеп бара. Казанда мен кеше булдым. Мин Казанга килеп, монда Казанга килмәсәм, мин шахтер булып йөргән булыр идем, или үлеп киткән булыр идем. Ну, шахтадан кутылу түгел, монда мин шахтада эшләр өчен 4 ел укуны бирдем. Әбрек Абзгилдин Башкортстанның Таулы Баймак шәһәрендә дөньяга килгән. Бу вакытта ул эшчеләр бистәсе, әти-әнисе театр артистлары була. Кечкенәдән сәнгатьне яратып үсә. Отец был всегда человеком добрый, светлый, поэтической, так скажем, души. Он больше был творец, но при всем при этом был борец всю жизнь. Он же прожил войну, он в детстве с сестрой, они в башкирском селении с детства уже с 3-6 лет начинали работать. Дедушка пропал на Курской дуге без вести, и поэтому они не были детьми, обласканными советской властью. Ну, в принципе, они восприняли все тепло, всего села, всех родных и близких людей, их воспитывали, потому что бабушка все время была на работе, необходимо было зарабатывать. 6 яшьтән шахталарда эшли башлаган Әбрек Тау металлургия техникумына укырга керә. Аннары Төньяк Уралда боксит руднигында хезмәт итә. Шулай да аны иҗат тарта. Казан сәнгать училищесында белем алган ул. Шул вакытта ук зур-зур композицияләр белән конкурсларда катнашып җиңүләр яулый. Ә Мәскәүдә Суриков институтының монументаль факультетында укуы соңрак бөтен иҗатында чагылыш таба. Такие года, когда строился, например, Челны, Нижнекамск, да, набережные Челны, естественно, Казани, очень много было монументального искусства, рождалось оно, то есть у нас на фасадах были великолепные мозаики, делалась керамика такая монументальная. Через это он все прошел, его очень много работы в Казани, в интерьерах, в экстерьерах зданий. Была очень хорошая коллекция его тарелок, потрясающих, посвященных Сабантуе. Здесь вот показаны 3, да. Ну, вот, то есть эта часть, она здесь не очень хорошо показана. Вообще-то говоря, он был совершенно гениальным художником, монументалистом, который чувствовал и пространство городской среды, и цвет великолепный. Он понимал, что цвет в городе недостаточен, что надо включать такие цветные, такие красивые акценты, да, в городе и в интерьере. Ул авыл тормышын шул кадәр оста иҗат итә, бер мәлгә Әбрек Абзгилдинның шәһәрдә тууын, авылда уйнап эшләп үскән бала түгеллеген онытып та җибәрәсең. Ә инде милли бәйрәмебез Сабан туйның бер мизгелендә күз уңыннан ычкындырмый ул. Бу темага тулы серияләре бар. Гомумән, аның картиналары эчтәлекле. Аларны карарга гына түгел, укырга да кирәк. Ул төрле вакытта яшәгән иҗатчыларны бер әсәргә берләштерергә дә мөмкин. Рәсемнәреннән көй агыласыман. Әбрек Амирович, у него и в работах ведь это видно. Он вот не был равнодушен ко всему новому. Он не был равнодушен к тому, что происходит в мире. Его волновало все. И политика, и культура, и поэзия, и мир вообще в целом. Он был влюблен во все.
Вот это, наверное, свойство больших художников. Вы знаете, я бы его сравнила, конечно, он как монументалист был воспитан на произведениях монументалистов и на художниках эпохи Возрождения. И я бы его сравнила вот в его стремлении соответствовать вот таким, как Леонардо да Винчи, как Микеланджело. Вот он как бы цели себе ставил вот такие вот большие. Абрек Абскилдин 18 ел рәссамнар берлеге рәисе булып тора. Аның бу хезмәте иң авыр 90-нчы елларга үзгәртеп кыручырына туры килгән. Бу эштә аңа тыныч, сабыр хылкы, шат күңеллелеге, шахтер вакытларыннан килгән эшче, тырыш кеше сыйфатлары ярдәмгә килә. Ул һәр нәрсәне үзе булдырырга күнеккән. Он всегда говорил, чем сложнее в жизни, тем ему проще, тем у него больше стимул для творчества. Конечно, по-настоящему свободным художником он уже стал в преклонном возрасте. Он говорил, что я освободился только после 60, после того, когда перестал давлеть что-то над ним. Обязанности, обязательства, всевозможные. Но при всем при этом он не бросил в 90-е годы собственную суть. Он не дал распасться Союзу художников Татарстана. Вот благодаря его какой-то гибкости, что ли, умению ладить с художниками, умению понимать художников всех видов. Ведь одно, допустим, ты делаешь черный квадрат, и другое ты суперреалист. Тем не менее, вот он был как раз тем звеном, которое помогало ладить друг с другом. Может быть, вот с его уходом, может быть, вот то, что сейчас происходит в Союзе, наверное, вот как раз и не нашлось такого человека, который смог бы нас объединить. На сегодня пока мы уже имеем 6 союзов художников, но это уже несерьезно. Рәссамнар белән уртак тел таба белә, психологик яктан бик көчле иде диләр аның турында. Юмарт була, интеллигент, җитәкче буларак яшь рәссамнарга заманында остаханәләр булдыра. Һәрберсе өчен борчылып тора. Хәзерге менә училищеда күбесе хатын-кызлар, егетләр бик сирәк керә, куркалар. Училищены беткәч 25-30 яшькә җитеп, син мастерскойң да юк. Теләгән эшең дә юк. Бүгенге көндә эш тә юк. Менә шунысына бүген без кызганып яшәйбез инде. Ул һәр нәрсәдән хәбәрдар була, китап укырга яраткан, язучылар, шагыйрьләр белән дә элемтәдә тора. Әсәрләр тудырган, иҗат иткән мизгилләрендә күргәнем булды. Әлеге әсәрләр иҗат иткәндә ул шундый тыныч, аз гына сүзле иде ничектер. Шулай ук мин рәссамнарның сыйызларында да катнашканым булды. Ул елларда бит сыйызлар шаулап, гөрләп, бик рәссамнар бит алар бик шундый демократик, кайнар канлы, яшь кынаны тәнкыйтьләгән чакларда булды. Хәтта ул шушы моментларда да шундый сабыр һәм тыныч булып кала білді. Абрек Абскилдин үзенә карата бик таләпчән була, бер туктаусыз эшли, иҗат итә һәм гомере буе укыган, үсештә булган, яңалыкка омтылган. Прежде всего, на первом месте было искусство. Прежде всего. Дома его было практически не застать, поэтому, может быть, и не хватило капли его воспитания, что сестре, что мне. Всегда не хватало отца, он все время по командировкам, все время было необходимо отдавать себя. Он же многое делал для других полезного, помогал и пожилым, и тем, и детям. Он же преподавал еще, помимо всего прочего, в училище, преподавал детям с отклонениями в специальных заведениях. Поэтому он отдавал себя всего, прежде всего, искусству. Ул Әмирне дә рәсем ясарга өйрәтеп карый. Тик ул спортны сайлаган. Хәзер Мәскәүдә яши, кызы Ирина исә Казакстанда гомер итә. Балаларына һәр вакыт кеше булып калырга кирәк дип кабатлаган. Һәм үз эшендә оста булу мөһим ди. Планканы югары тотарга, төшермәскә. Тырышырга кирәк. Көтмәгәндә бер кеше дә бер нәрсә эшли алмый. Әгәр күңел ятса, күңел менән эшлисең, күңел менән тутырасың, шул йөрәк менән. Шуннан сәнгать килеп чыга.
Гомеренең соңгы елларында Жоан рух турында уйлана башлый. Авыруына карамастан 75 яшьлек юбилеена багышлап күргәзмә уздырган. Арабыздан китүенә 9 ел үтсә дә, кабатланмас иҗаты татар җәмәгатьчелеге өчен башкарган хезмәте калды. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Дәвам итәбез. 15 мартта педагог җәмәгать эшлеклесе Габдулла Апанаевның тууына 160 ел тулды. Узган гасыр башында ул татарның милли күтәрелешенә, милли мәгарифенә зур өлеш керткән шәхес. Октябрь инкыйлабын ул кабул итми һәм хаксызга большевиклар тарафыннан атып үтерелә. Габдулла Апанаевның аш язмышы турында Айзат Шәймәрданов. Габдулла Габделкарим улы Апанаев күренекле дин әһеле һәм җәмәгать эшлеклесе. Ул 1862 елның 15 мартында Казан Саудагәрия галисендә дөньяга килде. Шиһабеддин Мәрҗәнин мәдрәсәсендә укыган. Соңрак аның Киевы булып китте. Габдулла Апанаев 19 гасыр ахырында, 20 гасыр башында ул бик актив эшләде. Хәзерге Балтач районында туган Габдулла Апанаев мәдрәсәне тәмамлагач Төркия һәм Мисырда белемен арттыра. Кире ватанына әйләнеп кайтканнан соң муллалыкка имтихан тапшыра һәм 1890 елдан Пешән базары мәчетендә иңелек 2нче имам, соңрак төп имам хатип булып хезмәт итә. Габдулла Апанаев үзенең тормышын татарның милли күтәрелешенә багышлый. Иңелек мәчет каршындагы мәдрәсәдә реформа ясый. Үз йортын мәдрәсә өчен тапшыра. Уку әсбапларын яңарта. 19 гасыр ахырында зур җәдид мәдрәсәсе оештырган. Бу мәдрәсәсендә күренекле татар язучы Аяз Исхакый, татар шагыйре Наҗиб Думави, журналист һәм педагог Әхмәт Хади Максуди, укыганнар һәм эшләгәннәр. Үз Апанай мәдрәсәсен ачканда анда барлык 50 шәкерт кенә булган. Әмма аның эшчәнлеге нәтиҗәсендә ул мәдрәсәгә сәләтле алдынгы мөгаллимнәрне тарту, мәсәлән Әхмәт Хади Максудины чакыру һәм башка мөгаллимнәрне тарту ул мәдрәсәне тиз вакытта иң абруйлы мәдрәсәнең рәтенә кертә һәм менә документларны карасак, анда ялышмасам 150 шәкерттән 100дән артыгы чит төбәкләрдән килгән шәкертләр була. Димәк, бу инде бу мәдрәсәнең абруе турында сөйли. Монда Казан халкы гына түгел, татарлар яши торган башка төбәкләрдән дә шәкертләр килергә укырга омтылалар. Габдулла Апанаев татар дөньясының иҗтимагый тормышында зур роль уйный башлый. Публицистикада, сәясәттә үз сүзен әйтә. Азат милли либераль газетасын төзеде, аны редакцияләде. Бу газетада ул күренекле татар драматургы Галяскар Камал бергәлеп эшләде. 20 гасыр башында ул Иттифак Муслимин партиясының оештыручыларының һәм җитәкчеләреннән берсе иде. Шул ук вакытта Казанның хәйрия җәмгыятен җитәкләгән күп төрле юнәлештә эш алып барган. Еще в 1905 году татарские буржуазные националисты создали свою партию «Иттифак аль-Муслимин» – «Союз мусульман». Объявив ее защитницей интересов всей нации, они пытались отвлечь трудящихся татар от революции. Әлеге мустақил фикерле актив эшчәнлек иссез калмый. Иттифак аль-Муслимин фиркасының активистларын изәрлекләү башлана. 1908 елда Шират Габдулла Апанаевка да җитә. Ул Галимҗан һәм Салихҗан Баруди Абдулхамид Казаков белән 2 елга Вологда губернасына сөргөнгә җибәрелә. Менә бу фото сөргөндә төшерелгән. Кире Казанга кайткач та Апанаев еш кына зәрлекләүләргә дучар була. Барысына да ноктаны хакимияткә большевиклар килүе куя. Габдулла Апанаев Октябрьская революция кабул итмәде. Большевикларга каршы эш алып барды, хәтта милли матбугатта да төрле мәкаләләр бастырды.
1919 елда ул атып үтерелә. Габдулла Апанаев ул Шагафиддин Маржанинның кызы Биби Хавага өйләнгән, күп балалар булган. Туганнар бу Апанаев нәселе, анан бер туганы Бадретдин Габделкарим улы Апанаев, беренче гильдия купец. Революциядан соң Түркиягә миграция китте. Башка балалары дичек зәрлекләгәннәрме, аларны тотканнармы, әллә инде алар качып теге башка шәһәрдә яшәгәннәрме? Мен беләм, аның өлкән улы Яхья, ул беренче бөтен дөнья сугышында һәлак булды. Солдат булып китте, фронтка, анда һәлак булды 16 елда. Башкалары анда исән-сау калганнар, анда аннан потомкилар булганнар Казанда. Хәзер дә яшиләр. Бүген мәгърифәтче данлыклы династиядан булган Габдулла Апанаев турында ни кызганыч бер китапта бастырылмаган. Аның турында бары энциклопедик җыентыкларда гына укырга мөмкин. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Удмуртчадан татарчага тәрҗемә иткәндә, әлеге шәһәрнең исеме Сары Балык. Шулман елгасы буенда утыручы борынгы сәүдәгәр шәһәре Сарапул турында сүз бара. Анда 7000-нән артык татар яши, милли оешмалары бар. Шушы көннәрдә милләттәшләребез халкым белән горурланам исемле чара уздырды. Анда Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов катнашты. Эшлекле сөйләшү дә булды. Вакыйга урыныннан безнең хәбәрчеләребез. Шулман буенда утырганлыктан сәүдәгәрләр өчен кулай калаларның берсе була. Удмуртиянең Сарапул шәһәрендә аларның йортлары шактый сакланган һәм шәһәр үзе дә ачык һавадагы олы бер музей кебек. Бирегә татарлар 1870-1914 еллар аралыгында күпләп күчә. Алар нигездә чәй, шикәр, җиләк-җимеш белән сату итә. Беренче гильдия сәүдәгәр Дмитрий Ишбалдинның да тамырлары татарларга барып тоташа. Явыз Иван Казанны алгач, ерак бабасы Шулман буйларына кача. Мәхәллә оешу, мәчетләр төзелү, халык театры оешу. Буларның барысы да эшмәкәр, иганәче, милли хәрәкәт активисты Зөлфәт Арысланов ачкан музей экспозицияләрендә. Бүгенге иҗтимагый тормыш татар мәдәнияте үзәгендә. 2018 ел шәһәр хакимияте бусагаларын шактый таптаганнан соң җирле милли мәдәни автономия 170 квадрат метр мәйданга ия булды. Үз көчләре белән ремонт ясадылар. Биредә төрле милли чаралар, бәйрәмнәр уза. Мирас үзешчән ансамбле репетицияләргә җыела. Бер бүлмәне Иман татар яшьләре берлеге били. Ә иң мөһиме, татар йорты ачылганнан алып туган тел дәресләре бара. Беренче елында төркемгә бер дәреслек булса, хәзер җитәрлек. Без татарча сөйләшмәдек иде. Хәзер минем малаем зур. Миңа претензия бирә. Син нигә ди безне татарча өйрәтмәдең ди, малаем әйтә инде. Аңлавын аңлай, сөйләшүен белмәй. Шуңа күрә хәзер менә оныкларыбызны өйрәтергә тырышабыз. Потому что үзебезнең телне онытмаска кирәк. Ул безнең әткиләрнең, әнкиләрнең, бабайларның телләре. Хәзер мөмкинлекләр бар, файдалан гына. Сарапулның Иман яшьләр берлеге дә Милли сәясәт министрлыгы грантына онлайн мәктәп эшләтеп җибәрде. Ул исә өйдән торып телне гаилә белән өйрәнергә мөмкинлек бирә. Семьяда да бу мәсьәләгә игътибарны бирергә. Чөнки бала күбрәк семьяда аралашып, семьяда нинди телдә сөйләшәсең, шуңа күреп тә сөйләшә башлый. Һәм инде калган мөмкинлекләрдән дә шулай файдаланырга, мәктәптә укыту мәсьәләләрен тагын бер карап бетерергә, безнең менә бу үзәктә, татар үзәгендә укыту классларын, балаларны укытуны көчәйтергә. Иң киеренке проблема безнең инде үзебезнең татар телен балаларыбызга җиткереп, аларга укытыр өчен класс ачып, күбрәк татарлар яшәгән җирдә инде. Әнә шуны без булдырып чыксак, алдагы елларда инде. Халкым белән горурланам чарасының да төп бизәге татарча чыгыш ясаучы балалар. Гадәткә кергән бәйрәм быел Россия халыкларының мәдәни мирасын саклау елы кысаларында уза. Бәйрәм шәһәрнең иң матур биналарының берсе электрон мәдәният сараенда уза. Милли мәдәниятләрне яңарту һәм үстерү үзәге буларак ул 14 милли мәдәни оешманы үз иченә ала. Үз йортлары булу өстенә татарларга мәдәният һәм телне саклауда тагын бер мәйдан. Онлайн мәктәптә грант акчасын үзләштереп бетерелүгә карамастан, үз эшен шушы үзәк хисабына дәвам итә.
Сит төбәктә дә шундай татар җәмгыяте булып, матур иттереп, шулай иттереп, үзебезнең гореф гадәтләрне саклап, яшәгәннәренә без әле көнләшеп тә карыйбыз. Сарапул татарлары милли мәдәни автономиясе проектлык эшләнлеген дә күздә тота. Грант тоткан очракта финанс мөмкинлекләре арту бу инде телне, мәдәниятне саклауда алга таба бер адым. Сарапул шәһәреннән Нәзир Нығманов, Фәнзилә Салихова, татарлар. Сибир татар фольклорына нигезләнгән тәүге мюзикл. Аны Казан музыка колледжы студенты Айдар Ниязов сәхнәләштергән. Либретто һәм музыкаль әсәрен җирле авторлар иҗат иткән. Төмән татар мәдәният үзәгеннән безнең видеоязма. Төбәк өчен яңа жанр мюзиклны күргәнче көчле алкышларга күмеп каршы алды тамашачы. Төмәндә ул беренче тапкыр Сибир татарлары сөйләме халык көйләре яңгырый. Сейчас все подумали, а что реально можно петь на языке, на котором мы говорим дома? Да, реально. Музыкаль-театраль әсәрнең идея авторы Казан музыка колледжы студенты Айдар Ниязов, улуг сәнгать җитәкчесе, дирижер һәм музыкаль рәссам. Булачак композитор һәм башкаручы сәнгатьне кеше ватанында үстерергә карар кылган. Мюзикл «Әминә өйләнүе» дип атала. Либреттоны җирле язучы Клара Кучковская, музыкасын Айдар Ниязов язган. Әсәрнең нигезендә Сибир татар фольклоры, көйләр һәм йолалар ята. Ә сюжет чын тормыштан алынган. Шекспирның Ромео һәм Джульетта поэмасын искә төшерә. Төп персонажлар Нигъмәтҗан һәм Әминә. Егет партиясын Айдар Нияз үзе башкара. Мюзикл солистлары профессиональ музыкантлар һәм артистлар түгел, фольклор башкаручылар. Оркестр Төмән сәнгать колледжы студентларыннан тора. Аларның күбесе үзләре өчен татар музыкасын ачып, аны башка яктан күзәтә. Максим Попов Сибир татар фольклорында үскән. Мюзикл аны рухландырган. Это те же самые напевы, только они в другой интерпретации. Поэтому их очень интересно слушать и с удовольствием играть. И теперь мы имеем возможность народный материал подать другим новым способом, людям более, может быть, понятно, более современно. И молодежь вся, которая участвовала в мюзикле, им тоже это очень интересное направление. Земфира Шарипова Айдар Ниязовның мәктәп елларында укытучысы булган. Хәзер ул укучысы кул астында чыгыш ясый. Залда күргәннәре белән Айдар Ниязовның башка укытучылары да. Шул исәптән Тубыл шәһәренең 15-нче мәктәп директоры Сәйид Хисматуллин да сокланды. Рахмат, Айдар, за приглашение чакыруыңа Төмәнкә. Бүген менә залда утырып, исем китте. Тамашачыларга күрсәтелгән спектакль әле мюзиклны тәкъдим итү генә. Сәхнәдә бары тик берничә әсәр ариyaдан өзекләр яңгырады. Тулысы белән ул күпкә байрак. Бу башы гына, алда зур хезмәт көтә. Тулаем спектакль бара сәгать ярым. Мәдәни проектка Бәрәкәт хәйрия фонды финанс ярдәме күрсәтә. Һәм ул уйлап тапкан шушы музыканың һәр партиясы аның күренеп тора бөтен тәнендә, бөтен нәрсәдә яңгырап торуына. Бу бик гаҗәеп хәл. Бу бик талантлы җегет. Иманым Камил, менә әйтәбез бит, Сибир җирлеге бай ул. Бай ул мондый байлыклар белән генә түгел, ул безнең белән шушындый талант егетләр белән дә бай. Киләчәктә үзебезнең шушындый эстрадно-симфонический оркестр булуына да шикләнмим. Менә үзебезнең Айдар композитор булып, үзенең дирижер булып, Төмән
чит илләрдә дә яңгырар дигәнгә мин бик ышанам, чөнки мәдәният, дин, тел исән булса, тарихыбызны белсәк, безнең буын әле бирешмәс. Безнең буында сынмас. Нәселлек, татарлык. Төмәндә яңа жанрны кабул иттеләр, уңышлы узды. Тамашачы музыка һәм үз сөйләменең зәвыгы белән ләззәтләнде. Вакыйга һәр вакыттагыча бер туган Арангуловлар музыкасына язылган Себер татарлары гимны белән тәмамланды. Ләйсәнә Садретдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Бүгенгә менә шулар. Киләсе атнада да татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Исән-имин булыгыз.